Тапшыруны дәвам итәбез. Бу юлы экраннар алдына Пенза шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Абдулманова Әлфия Сабит кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап аңа җылы теләкләрен әнисе Аниса, әтисе Сабит, тормыш иптәше Рифкат, уллары Мөхәммәд, Марат, кайнанасы Мәрхаба, Гөлнара, Александр һәм Тимур җиткерәләр. Татлы балабыз 1987 елның 20 февралендә Курмаевка авылында гаиләбездә көтеп алынган беренче балабыз булып якты дөньяга аваз салды. Бала чагы аның зур Ширклей авылында узды. Мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә товаровед һөнәрен үзләштерде. Кулына дипломын алып, сәүдә тармагында Самара шәһәрендә хезмәт юлын башлап җибәрде. 2008 елны булачак тормыш иптәше, сөекле киявебез Рифкатны очратып, матур гаиләләрен кордылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 2 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә кызыбыз балалар бакчасында тәрбияче булып хезмәт итә. Балакайыбыз. Бәйрәмең хөрмәтенә ихластан көриштай саулык, гаилә бәхете, пар канатың белән мәхәббәттә, татулыкта яшәргә Ходай насыйп итсен дип телибез. Туганнарга, күршеләргә, дусларга мәрхәмәтле, игелекле син. Алдагы көннәреңдә шулай матурлыкта, мәхәббәттә, муллыкта, матур бәйрәм булып яшәргә насыйп итсен. Кызыбыз, син безнең олы таянычыбыз, ышанычыбыз. Син үзеңнең төпле акыллы булуың белән барыбызны да шатландырып яшисең. Тырышлыгың көндәлек көнкүрешендә дә күренә. Кечкенәдән үк син барысына да өйрәнергә тырыштың. Шуңа күрә бар өйрәнгән эшең үзеңә дип, без бала чагыңнан моны хупладык. Акыллыбыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә яшәвең өчен рәхмәт сиңа. Картлык көнебезнең якты өмете булып алда да гомер ит. Без сине бик яратабыз, кызыбыз. Тәнеңә Аллаһ сәламәтлек бирсен. Бәхет, шатлык озата барсыннар. Язмышлар да сиңа гел яхшылык, гел уңышлар гына язсыннар. Гомер юлың пар канатлы үтсен. Өстәлеңдә сыйлар мул булсын. Тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Бер кайчан да каушап кала күрмә. Юлдаш булсын сиңа сизгерлек. Хыялларың чынга ашкан мәлдә калдырмасын сине өлгерлек. Балам, бүгенгедәй гел елмаеп яшә. Күңелеңдә нурлар уйнасын, тормышыңда бәхет юлдаш булсын, авырлыклар һич тә тоймас син. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Бернинди исап-хисап, мәҗбүр итү, көчләү, ялыну ялвару белән тудырып булмый аны. Туса ул, чәчәк берсе ачылгандай, бары үзеннән үзе һәм үз вакыты белән генә туа. Менә Аллага шөкер, безгә дә Әлфиям белән күкләрдә никах укылган булган. Бүгенге көндә мин үземне чынлап бәхетле дип әйтә алам. Чөнки янәшәмдә минем иң яраткан кешеләрем, бердән-бер мәхәббәтем, җаным, пар канатым Әлфиям бар. Бүген аңа 35 яшь тула. Сине ихлас күңелемнән туган көнең белән котлыйм. Киләчәктә сиңа тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, куанычлы көннәр телим. Йөзеңдәге шатлык нурлары бер кайчан да сүнмәсен. Гаиләдәге шулай төпле киңәшче, аңлаучы тормыш иптәшем, туганнарыңа ярдәмчел туган булып, бер-беребезгә терәк, кирәк булып, якыннарыбызның кадер-хөрмәтен күреп яшәргә язсын. Син минем парлы канатым, таяныч та, ышаныч та, яклаучым да, саклаучым да. Безне сөендереп, мең яшә кадерлебез. Яннарымда ярым син булганда, офыкларда алсу таң ата. Татлы төшләремне өн итәргә күңелемне назлап көн кайта. Яннарымда ярым син булганга, дөньям гүя алтын, көмештән, йөзләремне елмаюлар бизи, кигән киемнәрем килешә. Яннарымда ярым син булганда, ашым тәмле, татлы чәйләрем, бакчабызны гел чәчәкләр бизи, җиләк-җимешкә бай җәйләрем. Парлы гомер, олы бүләк бит ул, бәхетемә тигән өлешем. Шул бүләкнең кадерләрен белеп, гомер көзләремә керешем. Хөрмәтле Әлфия Сабитовна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Gülümdəki tiləklərini güllərə vurub girən Gülgə kömək bugün seni qadırlim benim deyəm Tuğan günün dildən tutlap şırlar yazam büləkə Yeni güzelim güzelkəyim matur bugün bigirəkdə Bəxtli bolup baydı görmə Sadışlarga uralma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yolağıma Bəxtli bolup baydı görmə Sadışlarga uralma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yolağıma Barama ağım sularga yaşlığını sızlanıp Oturma tuğan günde yaşların ışılanıp Gitsin jiller nazlap seni baş gitsinler koyunlar Sayrar kuşlar koyun sayın zinde yılla sayraplar Bəxtli bolup koydu görmə Sadışlarga uralma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yoğalma Bəxtli bul koydu görmə Sadışlarga uralma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yoğalma Barınızda kutlayın. Tuğan günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Gözüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma. Şeyler kebek yağımla bul, ömürdü bağla nazlarga. Gelir bəxit bir gütürüp, şadlığında köp bulur. Aziz enken bulak gitken, inzur bulak şul bulur. Bəxtli bolup baydı görmə Sadışlarga uralma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yoğalma Bəxtli bolup baydı görmə Sadışlarga uralma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yoğalma Tuğan günün yakı bulsun Barandı da yoğalma